Гел сұрайлар инде сіз менә Азат белән ничек кавыштыгыз дип. Мин аны сөйләгән бар иде инде, ләкин менә дөп дөресен сөйләгән юк иде. 2007 елны булды бу хәл. Бу вакытта инде бу чорларда без Азат белән бер факультетта укып йөрибез. Икебез дә студентлар. Башта сорыйм әле сездән ничегрәк микән? Студентлар җәйге сессияларын япкач нәрсә эшлиләр? Кая баралар? Практикага тагын? Ял итәргә барырга без әле андый түгел идек. Дөрес әйтәләр, авылга әти-әниләре янына ял итәргә кайталар. Мин дә шулай сессияларымны япкач, әти-әниләре янына ял итәргә генә кайткан идем. Бер заманны телефоным шалтырый. Салават абый Фатхетдинов төркемендә эшләүче артист Тахир Гайнуллин Тохны беләбез бит инде, әйме? Шул шалтырата. Алсуди Салават абыйның 19-нчы сезон концерты башланып китәчәк, 2 атналык булачак. Монда музыкантлар, вокалистлар, артистлар туплыйлар. Синең дә катнашырга теләгән юкмы ди бу? Бу бит инде бик җаваплы эш, әйме? Мин инде бераз гына уйлап тордым да, мондый мөмкинлек кешегә бер генә бирелергә мөмкин дип, әлеге концертларда чыгыш ясарга ризалыгымны бирдем. Ул вакытта вокалистка булып чыгыш ясаган идем. Шуннан 19-нчы сезон концертларын бәлки кемнәрдер хәтерлидер. Ул концертның программасы шәй темасына багышланган иде. Хәтерлисезме? Әйе дигез инде. Шул аны бит әле менә сәхнәдә генә түгел, сәхнә артында да эше бик күп. Шәй темасы булгач инде безнең эшләргә шәйләр упаковать иттергәннәр иде. Шул әйтәсе килгән мөһим сүзем шул. Минем үз гомеремдә иң күп зарплата алган вакыт шушы Салават абыйның концертыннан соң булды. Хәзер кул чабасыз. Ничә сум алды дип уйлыйсыз? Якын чагына әйтеп карагыз әле. 20 түгел. Шәйләтә? Шәйләтәне болай зуррап сөйләп утырмыйм инде. 500 түгел менә, дөрес әйтәләр бу якта. 30 каян беләсез? Шунлап торып, ул вакытта 30 мең акча түләгәннәр иде, 2 атналык концерттан соң миңа гына түгел инде, башкаларга да. Эй шатландым, эй куандым инде, менә әле дә хәтерлим, менә монда оппа конвертта, моны хәле канлыкта 500-ләр белән биргәннәр иде. Инде нәрсә эшләргә дип уйлап торырга озак туры килмәде. Концертлардан соң әти яныма килде дә, булай ди: "Кызым ди, менә өйгә бик күп маллар аласы идек. Әз генә акча җитеп җитми ди. Бер 10 мең биреп тормасыңмы дигәч инде әтигә рәхәтләнеп чыгарып бирдем акчамны. Шуннан озак та үтмәде, бер заманны кырыймда әни йөри башлады. Кызым ди, өйгә мебель аласы идек. Менә бик кыйбат, әз генә акча җитеп җитми ди. Бер 10 мең биреп тормасыңмы ди әни. Ярар әни, мин әйтәм, бу йортта туып үскәч дип чыгарып бирдем инде 10 мең акчаны. Теге калганы бар бит әле. Күпме әле? Әйе, Мансур инде үземә генә тотырмын дип тора идем. Бер заманны телефоным шалтырый. Азат шалтырата. Алсым мин монда музыкаль кибеткә кергән идем. Музыкаль аппаратуралар карап йөрим, бик кыйбат ди. Менә әз генә акчам җитми ди. Бер 10 мең биреп тормасыңмы ди бу. Шуннан әле артыннан ук өстәп куя. Менә эшләгәч тә сразу кайтарам, менә сразу бирәм, имберчә сиңа бирәм дигәч, шулай ышанычымны яулагач, теге соңгы акчамны чыгарып бирдем. Менә хәзер кызыгы, берничә ай үтте микән, Азат өйләнергә дип минем кулымны сорый бит. Вәт, иштән генә уйлап торам инде. Кара, мин әйтәм. Бу бит акчасын бирергә җыенмай. Ну, кияүгә чакыргач, кияүгә дә чыгасы килә. Шулай итеп, мин моны уйладым да, кияүгә чыгарга ризалыгымны бирдем. Шулай яшәп ятабыз. 11 елга якын вакыт үткән. Яши-яши
turmuş meşakkatleri bilen Azat'ın tege buruşu turunda anıtkanmın. Günlerden bir günni şalt edip iske kelip düştü. Mine hatın kızlar bile eğer de iske düşse birer hal koşanda bulgan. İşte tırnap yürüy başlay. Şundan indi men dedim alsu, özüme soru vereyim. Nişek sen şul kadar akşanı unutup yaşap yatasın deyiş, men bunun sırrına düşündüm. Үйленгеште Azat беңа рескігіна бик көп матур сөздер әйте башлады. Шул матур сөзләрен әйте, әкренләп, теге 10,000 акчаны шушы көнгә кадәр биргәне юк җәмәгать. Aşım çıktı. Ulan yer bulan ne oynar sadi? He? 10,000? Долг ты мне? Не может быть. Может? Әлі процентларын санамадыңыз ма? Yok indi. Үйлөнгөндөн бери төлөймөйт инде. Әлі тагын 30 жылга оформлять иттим. Ансы ипотека. Sizde var mı ipoteka? Ay sineler. Siniş şul siniş oy sayın bir beyrem. Allah'a şükür barımızda şatlanıp sinip karşı alabız.